Кайтып калганнарына хабар ителәр, әмма аларга да ышанмадылар. Ниһаять 15 шәкерте ашап утырган чакта Гайса аларга да күренде. Ышанмаганнарына һәм күнәләре каты булуына ул аларны шелтәләде. Чөнки алар үледән терелеп торган Гайсаны күрүчеләргә ышанмадылар. Ул аларга айтты: «Барыгыз, бүтән җир буйлап барлык кешеләргә яхшы хәбәрне таратыгыз. Иман китереп суга чөмдереп уйласын, үткән кеше коткарылачак, ә иман итмәүче исә хөкем ителәчәк. Иман китергәннәр мондый галәмәт билгеләре күрсәтерләр. Алар минем исемемне әйтеп, җиннәрне куеп чыгарырлар, яңа телләрдә сөйләшәрләр, кулларына еланнарны алсалар, яки агып эчсәләр, аларга зыян килмәс. Авыру кешеләрнең өстенә кулларын куйсалар, алар савыгырлар. Шулай дигәннән соң Ходай Гайса күккә алынып, Алланың уң ягына утырды. Шагирдлары китеп, бүтән җир буйлап яхшы хәбәрне таратып йөрделәр, һәм Ходай аларга ярдәм итеп торды. Аларның сөйләгәннәрен илаһи билгеләр белән раслады. Шөкер сиңа, Ходай, шөкер сиңа. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Şükür sina i Allah'ız, şükür sina. İ izge şahit İbrahim, biznin için Allah'a inan. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Deli de gerçekte de gümeden gümerge. Amin. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Şükür sina i Allah'ız, şükür sina. İ izge şahit İbrahim, biznin için Allah'a inan. Deli de gerçekte de gümeden gümerge. Amin. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Şükür sina i Allah'ız, şükür sina. İ izge şahit İbrahim, biznin için Allah'a inan. Deli de gerçekte de gümeden gümerge. Amin. Çınlap dürüst eşli i Allah'ını tudurgan kız, seni kadırlarga, sin mengege kadırlı, şüksiz taza sin biznin Allah'ımızın anası, Kirubimlerden da kadırlı, Serafimlerden da damlı, kız göğsüz Allah'ını tudurgan, şin Allah anası, sinir oluluyuz. Милуй, Господи, по лице милости Твоей, молимся, услыши и помилуй. И Ходай ярлыкай, Ходай ярлыкай, Ходай ярлыкай. Вся великом Господине Отце нашем, святейшем Патриархе Кирилле, всем во Христе братстве нашем. И Ходай ярлыкай, Ходай ярлыкай, Ходай ярлыкай. Молимся Бога, храни стране нашей властей, и воинстве верно, тихо и безмолвное житие, поживя во всяком благочестии и чистоте. И Ходай ярлыкай, Ходай ярлыкай, Ходай ярлыкай. Если владыка человек вообще милостив Ты Богом на рабов Твоих, всех предстоящих и молящихся, выслушай моление нашей с верой, приносимые к ассамблее, гласи: вся велико молящаяся просите, веруйте, яко примите, и будет вам и паки. Просите, дастся вам всего родимый, аще недостойный помощи на милостиве просим, а даже благодать Твоим рабом Ты, просящим Тебе обращения сродников своих, сродников про себя поминайте. И Ходай